Сәлем дуслар, сезден белән спорт тим һәм мин Надир. Бүген бездә кунакта флорбол буенча беренче Лига России чемпионаты җиңүчесе, Россия кубогының көмеш призеры, спорт остасына кандидат Рим Сабиров. Исәнмесез, Рим? Сәлем. Ялгышмасам, инглиз телендә флор идән, ә бол туп дигәнне аңлата. Флорболны ничек уйныйлар? Флорбол – такая игра, играется мячиком пластиковым и с клюшками. Очень схожа на хоккей, играется 5 на 5, кто больше голов забьет, тот и выиграет. Аңлашылды. Бик зур рәхмәт, Рим. Әйтегез әле, сез флорбол турында барсын да беләсезме? Да, все знаю. Каршы булмасагыз тикшереп карыйк. Беренче сорау. Флорбол кәшәкесенең авырлыгы күпме? Зависит от размера клюшки, но весит где-то 100-150. Сез әзене ялгыштыгыз. Дөрес җавап ул 330 һәм 360 грамм. Киләсе сорау. Флорбол тубының авырлыгын әйтә аласызмы? Ну, наверное, грамм 10-20. Сез бик тә дөрес әйттегез, 20-23 грамм. Һәм инде соңгы сорау. Флорбол буенча беренче дөнья чемпионаты ничәнче елда үткәрелә? Не знаю. Дөрес җавап мондый. Флорбол буенча беренче дөнья чемпионаты 1996 елда Швециядә үткәрелә. Җавапларыгыз өчен бик зур рәхмәт, Рим. Флорболның нинди уен икәнен белдек. Хәзер сезнең белән якынрак танышырга вакыт җитте. Соңгы елларда флорбол Татарстанда шактый популярлаша бара. Сез бу спорт түре белән кайчаннан шөгыльләнәсез? В 2018 году я сначала играл в хоккей. На хоккейном турнире встретил нынешнего председателя правления Республики Татарстан по флорболу, Раиса Акрамовича Габдрахманова. Вот он предложил сыграть в флорбол. Я съездил на турнир, как-то получилось, забил, понравился, вот с тех пор занимаюсь. Флорболның күпләр залда уйный торган хоккей дип йөртәләр. Сезнеңчә ничек? Флорболны хоккей төренә кертеп буламы? С одной стороны можно, но с другой стороны это два разных вида спорта совсем. Потому что нет силовых приемов, нельзя бить по клюшке. Бик акрын гына уйныйлар. Да. Аңлашылды. Более тактическая игра, чем силовая. Аңлашылды. Рим, флорбол уйнар өчен нинди кеше булырга кирәк? Көчлеме яки игътибарлымы? Һәм флорбол кешедә нинди сыйфатлар тәрбияли? Чтобы заниматься флорболом, нужно просто захотеть. Сейчас этот флорбол набирает популярность. Флорбол развивает как и физическое состояние, так и умственное. Еще развивает характер, волю к победе и так далее. Ә сезнең флорболда кумирыгыз бармы? Бу спорт түрендә иң яхшы уенчы дип кемне әйтә аласыз? На самом деле у меня нет флорбольного кумира. Мне просто нравится смотреть шведские или финские лиги, их игру и что-то для себя подчеркивать. Аңлашылды, Рим. Киләсе сорау. Флорбол булмаса, сез нәрсә белән шөгыльләнер идегез? Наверное, играл бы в хоккей. Мне нравится хоккей. Алай бик ошаган, име? Рәхмәт. Спорттан тыш нәрсә белән шөгыльләнәсез? Яки берәр нинди хоббигыз бардыр? Я люблю проводить время с семьей, отдыхать на даче, жарить шашлыки. Бик яхшы вакыт уздыру дип мин саныйм. Тренерыгыздан ишеткән иң яхшы киңәшне әйтә аласызмы? Да, если будешь полностью укладываться на тренировках, у тебя будет все получаться. Бик яхшы киңәш. Рим, менә мин ишеткән идем, хоккейчылар ырымнарга ышанаучан. Ә сез? Сезнең уенда булыша торган берәр нинди талисманыгыз бармы? На самом деле я не очень суеверный, а просто обычно готовились к игре, мы друг друга подбадриваем, выходим, настраиваемся и побеждаем. Менә сез кино карарга, китап укырга яратасызмы? Сез миңа һәм безнең тамашачыларыбызга нинди кино карарга киңәш итәрсез? Я люблю смотреть фильмы. Могу посоветовать фильмы Marvel. Очень интересные, фантастические. Аңлашылды. Мин аны караган, ул миңа бик ошаган иде. Кайсы танылган шәхес белән сез очрашу турында хыялланасыз? Хотел бы встретиться с Александром Радуловым. Рим, сез үзегезне 10 елдан соң күз алдына китерә аласызмы? 28 яшьлек Рим флорбол уйныймы? Я надеюсь, что да. Я бы хотел бы играть в флорбол
До старости лет. Рим, җавапларыгыз өчен бик зур рәхмәт. Хәзер инде безнең тапшыруыбыз ахырында кечкенә генә уен уйнап алырга тәкъдим итәм. Уен мондый. Мин сезгә татар телендә сүзләр әйтәм, ә сез аларны рус теленә тәрҗемә иттереп, миңа әйтергә тиеш буласыз. Сез әзерме? Әйе. Алайса башлыйбыз. Беренче сүз 5. 5. Это мой номер игровой. Дөрес җавап. Киләсе сүз сакчы. Защитник. Бик тә дөрес Рим. Пәнҗешәмбе. Четверг. Бик дөрес. Һәм тагын бер сүз яшел. Зеленый. Дөрес. Һәм киләсе соңгы сүз котлау. Поздравление. Афәрин Рим. Безнең инде тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Сез булдырасыз. Җинхар өчен автографыгызны калдырыгыз әле. Вау, рәхмәт бик зур Рим. Уңышлар сезгә. Рахмат.